Нәрсә ул мәхәббәт? Эзелеп ярату. Нәрсә ул шынсые? Кемгәдер җанату. Нәрсә ул гашыйклык? Мәхәббәт аңлату. Нәрсә ул җылы хис? Йөрәккә ук ату. Уңыш нәрсә соң ул? Яраткан кешеңне үзеңә карату. Нәрсә ул шын бәхет? Кайгыңны тарату. Нәрсә соң ул кайгылы мизгелләр? Тормышта барыңны югалту. Нәрсә ул җылы хис? Эзелеп ярату. Димәк шул мәхәббәт, димәк шул сихри көч яратып мәңгегә җанату. Talpına yüreğim, sen benim tellegim. Gözlerimde yumsam, seni görem güzelim. Kaptımda yuvaldım, beklettim aşkışım. Sensiz men almam, ömrüm başkaşım. Merhabetim, kaydasın sen, kaydasın sen. Merhabetim, merhabetim, kaydasın sen. Хәтерегездәме? Беренче очрашу мизгеле. Йөрәкләр тип-тип тибә. Тәннәр шымырдап, күңел кылларын чирттергән шул минутларны исегезгә төшерегез әле. Һәм инде шушы хисләрне мәңге хәтерегездә саклап калырга тырышыгыз, яме? Әбит шуның тарафына bir günden gashık kılışır. Şu günde iki aradaki SMS-ler yangıra başlanan xat alışının zor мәхәббәткә әйләнү тарихы. Дәресләрдә һәркемнең кабатланмас мәхәббәт тарихы бар. Әйтмәсәм дә күрәсездер инде бүгенге мәхәббәт тарихының геройлары бигрәк тә мөлаем бар. Шуңадыр да Рафаэль үз мәхәббәтен белдереп йөргән кызына аңа кияүгә чыгарга искитмәле тәкъдим ясый. Гади генә түгел. Ул кичнең яктылыгын айның матурлыгымы? Юк. Шәм ялкыны яктыртып бизәде. Чайхана кафесындагы ул атмосфера, андагы романтика. Улар шәрбәттә инде. Бу тәкъдимнең күкнең 7нче катына күтәрелә һәм шунда ул ризалыгын белдерәме? Бүгінгі күннен башлап сіз Мифтаховлар гаиләсе. Синең карашларың, карашларың. Хәтерлисезме? Хәтерлисез. Балаларыгызның беренче адымнарын күреп, тәрбияле, күнне-төне менә бәләкәй сабыйлардан менә шундый матур җитез итеп үстергәнсез, ә? Ә инде бүген олы тормыш сукмагына чыгарасыз. Жылымыз әйнәйі жанымына яндырыма бірге болы тапы жайын тапы жайын әйдә тап жайын тапы жайын браво вот это да